Сәлам дуслар, безнең бүген концертка багышланган пресс-конференция һәм без дулкынланабыз. Безнең журналистлар көтә. Киттек. Киттек. Йөрәкләрдән сезгә килдек ашланып, кушып җырыбыз йөрәк ялкынын. Сезнең кебек дуслар безгә бик кирәк. Һәм безнең 11 апрель көнне булачак концертыбыз. Аның исеме телепортация. Һәм инде менә безнең 13 шәһәр буйлап без гастрольләрдә, 13 шәһәрдә безнең тагын 2 шәһәр калды безнең. Берсе Әтнә, икенчесе Соба. Ни өчен телепортация? Ну, без аерылып торуда, һәрбер артистның аерылып торасы килә бит инде. Ниндидер нәрсәдә калган җырчыларда, аның җырлары да, аның тавышы белән дә, клиплары белән дә, концертлары белән дә аерылып торасы килә. Шуңа күрә без дә инде башта уйлаган идек инде, шулай айткан идек, бәлки безнең концертыбыз җырлар аша кайтам яшьлегемә дип инде нашуны бер исем биргән диләр. Классический. Ну, аерылып торасы килә. Шуңа күрә телепортация. Yok. Güzellik prodüserine bizning ishlikli munosabatlar bilan. Nishik sizning muhabbat kelib bo'ldi. Biz o'zimizning munosabatlar boshlangan, o'zimizni xatirlamaymiz, qancha boshlanib ketgan. Мен как-то сам не понял, как я попал в сети. Ну, шаргайда. Булганына шөкер кылсаң әгәр дә, яшәү үзе шул бәйрәмгә әйләнә. Шакырыгыз без йөрербез килгәләр, кушылыгыз җырлыйк әйдә бергәләр. Сау сәламәт. Иң күп сорау биргәне безгә әбине кайдан таптыгыз? Шул сорау. Без Гүзәлемне төшердек, аның әни дигән клипын. Һәм инде ул клипны төшергәндә карыйм, Гүзәлем инде утырган монда, нидә инде булган. Җырлый. Бара мен төшерәм инде бер 10нчы дубль Гүзәлне төшерәбез инде 10нчы дубль арган инде. Барым, ихоп карыйм ерактан ат бара арба белән инде. Әби, бабай. Әби яулык белән, бабай түбәтәй белән. И безнең кырыйдан уталар, и әби дип арбаны булай. Һава сикерде дә инде. Так, салават. Ой, салават картаябыз. Гүзәлем беләбез. Ой, гүзәлем беләбез. Давай, мине төшер. Әби, мен сине төшерә алмыйм. Бу клипта монда бөтен рольләр язылган инде, мен әйтәм. Но мин сине интернетка төшерәм, телефонга төшерәм, интернетка куям. Biz инде әбине төшердек тә, Инстаграмда мин язып куйдым. Гүзәлемнең клипын төшердек, әни дигән клипны. Вот появилась такая бабушка, хотела сняться, но мы ее не сняли, но я выполняю свое обещание, выставляю ее в интернет. И ул минем ул вакытта Инстаграмда иң күп лайк җыйган видео булды. Һәм инде анда күп кенә комментарийлар булды. Әбине обязательно төшерегез, клипта. Һәм инде моннан соң инде без шушындый фикергә килдек. Бу әби без было интерес, әбине төшерергә кирәк. Сау сәламәт булыгыз, исән имин торыгыз, йөзегездән елмаю китмәсен. Гүзәлем! Qaral bular qozonda konsert qo'yib yurlar ekan, qo'ytirgan vaqtlari da yo'q. Ayda baba, ketdik, ayda. Tur, ayda. 11 апрель Казан филармония Гүзәлем һәм Салават Миңнеханов концерты. Әби дә киләчәк.